Юкка түгел дип әйтәбез, чөнки юкка түгел нәрсә менә Азатның кулында алма, юкка түгел чөнки бездә бар махсус рубрикалар һәр кунакларга индивидуаль. Ә менә Азат белән Алсуга багышланганының беренчесе аның атала iPhone авыз дип. Кул чабып аласыз. iPhone авыз рубрикасы. Бу рубрикада без хәзер шул iPhone-ны каптырып куябыз Азатның авызына. Һәм ул шуны капкан килеш, сиңа ниндер сүзләр әйтер дишмәс бит, ир белән хатын ничәдер ел бергә яшисез бит инде, уртак балаларыгыз бар. Шуңа күрә бер-берегезне инде гомумән ымлыклар күз карашыннан аңларга тиеш. Һәм без бу гыйбарәне хәзер тикшерәбез. Үзенә күрә теге разрушитель легенд. Халык дөрес әйтә микән, юкмы икән, име? Әле бер караганда инде ул ничә ул әле менә 20 ел яшьләр ул аз. Әйдә. Сөйлетіп қаласың. Қап башта жоқ, сөз айтып башта қап сен түшлә. Әйе. Шәбитеп түшләме? Әйе, нашы төшәнкел шәлә беренче сүзне мисәк күрсәтәм хәзер. Нашы әйе. Булды, нормаль. Сулыясың нормаль бурын белән. Менә қара. Авызы томаланды Азатның. Беренче сүз шулай микрофонга әйт шуны. Көлмәсен не көләсең. Әйт, нинди сүз булды? Кара башта. Әйдә. Унутты Азат, сүзен унутты, әйдә. Нәрсә диде Алсу? Әйт тагын әйдә. Яңадан әйт, Азат. Гибрал сар. Әйе. Яңадан мәсәлән. Бедрәтал. Менә бит, әйе. Бедрәтал. Шундый исә дөрес, Гибралтар иде бу, Гибралтар. Пиреней ярым утравының көньягында урнашкан Бөек Британия территориясе һәм билгеле инде шулай ук Бугаз. Гибралтар. Почти. Молодец, әйбәт. Бугашым гөлкайым. Бугашым гөлкайым. Юк, булай әйтәбез. Азат, менә бер тапкыр тешләдеңме? Хәзер шул кисәген алып кап. Шәйнә бетерде һәм кире тапкыр, икенче тапкыр кап, яме? Хәзер без махсус әлеге рубрика кысаларында Азатка Йетма төшә тагын әйдә. Булды. Алманы шуган игыз иптәшләр. Әйе. Әйдә менә тагын бер әйбәтләп кап. Менә хәзер. Шулай тотып торам. Әйе. Булды. Менә өченче сүзне әйтәсең хәзер. Әйдә. Олы этне. Ой, син кара. Ого. Икегә бер Санап бар. Азы файдасына. Әйдәле? На. Этимология. Этнология. Яңадан. Этимология. Этнология, что ли? Идинология. Идинология. Сез беләсезме? Практически этимология. Этне районын өйрәнә торган фән этинология дип. Тизген әйтәләр шул. Һәрбер ишекне шәйнәп. Һәрбер ишекне шәйнәп биргән шәйәле. Физиология. Динада алма эшләре миңа да килә башлады. Нәрсә? Әйдә. Фразеология. Физиология. Почти фразеология иде. Телдә бер төшенчә белдерү өчен яраклашып, катып калган тутырыклы сүз тизмәләрне өйрәнә. Хәзер сүз булачак. Алдагысы сүз булачак. Дуслар, сезгә төшерәбез iPhone авыз рубрикасы бара. Алма капкан Җитте. Булды, төгәллек әле без моны Бу Азат лексикография сүзе иде. Әйе, телдәге сүзләрне җыю, төркемлекләр төзү, не аңлата. Ничек? Йо, ул да ашап киттең, адагы әйтәм. Әйдә сыңгысын. Йо, Азат, иркенләп ашап утыра аласың. Алма синеке. Барма. Алмамы? Алма бирербез, табырбыз. Бар, әзрәк мандарин калды, биребез аннары. Сүзләр җитте бүгенге. Аша рәхәтләнеп, хәзер сиңа бүләк. Шунысы ачыкланды, Алсу җиңеп чыкты. Нинди генә алма булсын име? Нинди генә белмим анда. Батончик булсын аның авызында. Мен булай бер-берегезне бик теге ярты сүзләрне аңлыйсызмы? Мәсәлән, Аңлашылмаушанлыклар булгалыймысыз? Ничә ел бергә инде сезнең? 8 стаж. качан булган итү ягыз? 8 елда 2 ай. 1 декабрьдә булды. Кыш көне әйләнештегез. Онытмагыз тыңлаучылар, кытларга. Шуның беренче көне. Алсу белән 2016 елның 1 декабрендә.